Исәнмен әни дустым, тизрәк төсле карандашлар, альбом бите һәм кара фломастер әзерле. Күрше, җитез бармакларыбыз кәгазьдә инде барабан ясый да башлады дияргә була. Әйт әле дустым, сиңа уенчыкларыңдагы рәсемнәр ошыймы? Әйе, ошыйдыр шул. Алар матур ич. Электә кешеләр үзләренең әйберләрен бизәк дип аталучы үзенчәлекле рәсемнәр белән бизәгән. Алар нинди булган дисезме? Аларны инде без хәзер үзебез ясыйбыз. Безнең барабаныбыз узынча, аның агач таяклар белән кага торган урны түгәрәк булырга тиеш. Менә шулай, әфәрин, беләсең килсә бу гади генә барабан түгел, чуаш барабаны. Ул параппан дип атала. Тик чуашлар аңа бер сәбәпсез кагып йөрмәгән. Алар параппанга бары бәйрәмнәрдә, ялалар вакытында һәм мөһим яңалыклар җиткергәндә генә какканнар. Ничек кызыгайымы? Безнең менә шундый барабан килеп чыкты, шәп. Хәзер иң мөһим нәрсә бизәк ясыйбыз. Кара, мин ничек ясыйм? Барабанның ян якларына сызыклар сызабыз, уртага ромб ясыйбыз, аның тирәли ярым квадрат кебек сызыклар ясап чыгабыз. Ромб уртасында шундый ук бизәк ясыйбыз. Тик ул кичерәк булырга тиеш. Миңа карап ясаямы? Бизәк ул гади рәсем генә түгел, аңа аерым мәгънә салынган. Бу исә чуашлар һәм башка халыклар сүзләр язу урынына аны ясый алганнар дигән сүз. Шәп бит әйеме? Ромблардан менә шундый рәсем килеп чыкты. Ул хуҗасын барлык яман нәрсәләрдән саклаячак. Әле тагын гаиләгә мәхәббәт, дөньядагы тынычлык һәм әйтик синең яраткан шөгыльләрең турында сөйли ала торган рәсемнәр була. Минемчә безнең барабаныбызга күңелсез. Шуңаның янына иптәшкә тизелеп киткән көпшәләрдән торган флейта ясап куйык. Ул палнай дип атала һәм бераз ирен гармунына охшаган. Аннары барабанның уң ягына саттар ясыйбыз. Ул пластинкалардан ясалган шалтыравык. Алар бер-берсенә бәрелеп, көчле тавышлар чыгара. Гадәттә мин рәсемне кояш төсе белән буй башларга яратам. Шуңа минем сары карандашым бизәк булмаган җирләрне инде буй да башлады. Рәсемне ашыкмыйча буя, кырыйга чыгарма. Нә шулай? Әфәрин. Әфәрин! Сары карандаш белән саттарканы һәм палнайны да буйбыз. Мансы да сары, тигесе дә сары. Әйтерсеңлә безнең уен коралларын кояш үпкән. Төп бизәкне нинди төс белән буйбыз? Әлбәттә кызыл белән. Ни өчен кызыл беләнме? Чөнки ул ачык, әллә каян күренә торган төс һәм көч, батырлык яратуны белдерә. Чуашлар тагын нинди әйберләргә бизәк төшергәннәр соң? Беренче чиратта киемнәргә. Аларны матур чигелгән бизәкләр бизәгән. Ул бизәкләр кием хуҗасының нинди гаиләдән икәнен сөйләп бирә алган. Шулай ук яман күзләрдән саклаган, бизәкләрне кызыл яки кара җепләр белән чиккәннәр, ә менә ак җепләр булмаган. Алар урынына кулдан тукылган ак тукымалар кулланылган. Бу чиракта ак тукыма фикерләрнең сафлыгын һәм зирәклекне чагылдырган. Безнең барабаныбыз матурайганнан матурая бара. Аның дуслары турында да онытмыйк. Башта флейтадагы тасманы кызыл төскә буйык, аннары шалтыравыкның кайбер җирләрен дә кызыл төскә кертик. Матур бит әйеме? Әйдә, син уйнарсың, ә мин җырлармын. Ни өчен без һаман яшел төскә буямадык соң әле? Ул бит үлән һәм яз төсе. Шуңа тизрәк яшел карандашны ал да минем арттан кабатла. Мин яшел белән буйда башладым инде. Менә шулай. Чиратта кызгылт сары һәм күрән карандашлар. Бу төсләр барабанга да, таякларга да чын кебек күренергә ярдәм итәчәк. Менә шулай, каралы рәсемебез оста рәссамнарныкыннан бер дә ким чыкмый әйеме? Соңыннан күрән төс белән флейта көпшәләренең эшләрен һәм шалтыравыкны буйбыз. Менә шулай. Искиткеч килеп чыга. Кара фломастер белән соңгы сызыкларны сызабыз да, рәсемебез әзер була. Ура! Киләсе очрашуларга кадәр. Сау бул, дустым!